Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле муслим, муслимә кардәшләрем, кадерле муслимлеләр. Барчагызны да Ураза гаете бәйрәме белән тәбриклимен. Аллаһ Раббул Изза безнең кылган изгелекләребезне, тоткан уразаларыбызны, укыган Коръән һәм укыган таравих намазларыбызны кабуллардан кылсын. Аллаһ Раббул Изза һәр башаларыбызга да тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә тулы иман, күңел тынычлыклары белән, гаилә тынычлыклары белән имин, хәерле, сәгадәтле, бәрәкәтле тормышлар насыйп әйләсен. Аллаһ Раббул Изза безләрне төрле афәтләрдән, бәлаләрдән, ширләрдән, сугышлардан имин кылып, я Раббым, сиңа гына гыйбадат кылып яшәргә һәр башаларыбызга да насыйп әйлә. Безнең яшәгән җирлебезгә, муслимебезгә үзеңнең бәрәкәтеңне, я Раббым, ирештер.